100 еллык тарихы булган югары Яркәйдәге беренче гимназия базасында 14 декабрь көнне Илеш уларына халык исемен яулаган бөек шәхесләргә Татарстан Республикасының халык шагыйрьләре Роберт Миңнуллинга, Әхсән Баяновка, Башкортстан Республикасының халык язучысы Суфиян Поварисовка багышлап кабинет-музей, иҗат лабораториясе ачу тантанасы узды. Музей Башкортстан Республикасының халык телләрен һәм Башкортстан Республикасының дәүләт телләрен саклауга һәм үстерүгә юнәлтелгән республика башлыгы гранты ярдәмендә булдырылды. Бүген районыбызда икеләтә байрам. Сөнки беренчедән бүген Башкортстан Республикасында 14 декабрь башкорт теле көне. Һәм ошо уңайдан Яркәйдәге беренче ханлы гимназиялар үзебезнең якташ язучыларыбыз исеменә багышлап кабинет-музей асылды. Һез барыгызда күреп торуыгызча Әхсән Баян, Суфиян Поварисов, Роберт Миңнуллин. Улар барыгы да Илеш улдары. Улар үзләренең иҗат дәврендә иҗат итүләре белән халык исемен яулаган бөек шәхесләр. Улар нинди генә телдә иҗат итһәләр дә, улар барыбер Башкортстан улдары, Башкортстан кешеләре һәм Илештең асыл таштары, мәрмәр таштары булып калалар. Әлбиттә, улар үзләренең Илеш йөрен яраталар. Улар үзләренең иҗатында Башкортстанга, Илешкә, туган авылларына багышлап бик күп шигырьләр, йырлар, әсәрләр иҗат иткәннәр. Суфиян Поварисов Башкортстан Республикасының халык язучысы. Оның Илешкә багышланган бик күп әсәрләре, Илештең ябай кешеләренә, ябай эшчеләренә багышланган берничә китабы бар. Бу инде оның үзенең туган йөренә булган мөхәббәте турында сөйләй. Тагы да кабатлап шуны әйтәсе килә. Улар үзләренең иҗадының башлангысын Башкортстан йөрендә, Илеш тупрагында алгандар. Һәм бәлки шуның өчендер дә уларның иҗады бөек йерләргә барып җиткән һәм бик зур бөеклекләргә күтәрелгән. Бұл музейда эшләгән мәктәп администрациясына, башкорт теле, татар теле укытучыларына үземнең исемнән дә зур рәхмәт әйткем килә. Шарага зур мәртәбә өстәп, ерак араларны якын итеп, якташыбыз, яраткан шагыйребез Роберт Миңнуллин үзе кайткан иде. Бүген арабызда булмаган Суфиян Поварисовның һәм Әхсән Баяновның туганнары һәм якыннары җыелган иде. Шара гимназияның тамашалар залында башланып китте. Залга җыелучыларны гимназия директоры Айсылу Насретдинова, муниципаль район хакимиятенең социаль мәсьәләләр буенча орынбасары Рамил Хәертдинов сәламләде. Сегодня у нас большое и радостное событие – открытие школьного кабинета Музея творческой лаборатории, который мы создали благодаря гранту главы Республики Башкортостан, направленному на сохранение и развитие государственных языков Республики Башкортостан, языков народов Республики Башкортостан. Хочется выразить слова признательности всем, кто принимал активное участие в создании музея. Это уважаемый Роберт Мугалевич Миңнуллин, близкие родственники Суфияна Поварисова, Оксаны Баяна. Также хочется поблагодарить администрацию района, управление образования за поддержку нашей инициативы, за ваши добрые, положительные наставления вперед реализации проекта. Конечно, мы сегодня очень рады, что этот проект в течение года, с самого рождения идеи и до сегодняшнего дня, наконец, он осуществился. Ведь грант главы Республики Башкортостан получила всего 31 организация из 287 представивших первоначально свои проекты на этот конкурс. И хочется надеяться и верить, что этот школьный кабинет, музей, творческая лаборатория будет жить долго, что наши целеустремленные учащиеся, творческие учителя будут работать, творить, учить творчество великих писателей, поэтов, выходцев из нашего района, учить стихи, петь и, конечно же, творить.
Айсылу Рим кызы музей ачуда, оештыруда ярдәм күрсәткәннәр өчен Роберт Миңнуллинга, Суфиян Поварисовның оныгы Лилия Нигъматуллинага, Әхсән Баяновның туганы Альбина Маглановага рәхмәт хатлары тапшырды. Ары таба сүз яшь буын вәкилләренә бирелде. Сәхнәдә кызлар һәм малайлар, залда утырышларга якташ язучыларыбызның Роберт Миңнуллинның, Суфиян Поварисовның, Әхсән Баянның шигырьләрен сәнгатьле итеп сөйләп шаккаттырды. Аларның шигырьләренә язылган җырларын моңлы итеп башкарып моңландырды. Дәртле биюләрен бүләк итеп күңелләрен күтәрде. Mulaylar beyremiydi, minim yonga kildi de, yılmaydı da, küldü de, tutturdu mina bule, bar, klas koydu bule, mulaylar ettiler, kızlar ettiler, tilsiz kaldı min üzüm, kızardı buğa yüzüm, oğarındım onları, koraldı kuz onları, kızık tügül kolganı, Gülnor'unu eytemeli, minnen külödüreli, yarar, üzü de birer ine gireli, ul ölü hur bulaşa, üzleri dur bulaşa, oldumda bir kızarıp, bir oğarıp duraşa, olay hurda itirgeç, aşunu da kitirgeç, birer şoye şıkkanda, yarar kütürmüneli, üzüne immatur şeşe bule gidermüneli, mondan arı Gülnor'da yürü olmaz şakkına, jitsin eli, sigizin şımarkına. Көтеп алган минутлар килеп җитте. Чара кунаклары тарафыннан кабинет музейның кызыл тасмасы киселде һәм барлык чарадагылар музейга үтте. Музейда якташ язучыларыбызның шәхси әйберләре, көндәлек дәфтәрләре, иҗат җимешләре, китаплары, фотосурәтләре, мактау кагазлары, кадерләп саклаган әйберләре, фотоальбомнар урын алган. Мәктәп укучылары Илешнең данлыклы улларының тормыш, иҗат юллары музей белән якыннан таныштыргач, сүз чараның мәртәбәле кунакларына бирелде. Минем өчен зур мәртәбә бу очрашуда катнашканым өчен. Шушы халкыбызның ике язучысы шагыйре белән рәттән булу минем өчен зур горурлык хисләре. Әлеге ике язучы минем өчен бик кадерле, гомер буе аралашып яшәгән кешеләр. Икесе дә искиткеч талантлы, Илешнең йөзенә бер вакытта да кызыллык китерми торган зур язучыларыбыз, шагыйрьләребез. Дөресен әйтим, бөтен районга да мондый бәхет эләкми. Бөтенләй бер язучысы булмаган районнар да бар. Монда мин
халык язучылары, халык шагыйрьләре турында әйтеп тә тормыйм. Шуңа күрә Илеш бу яктан бик бәхетле. Аннары инде Илеш, барыгыз да беләсез, ул Татарстан белән Башкортстан арасында татар белән башкортка да бик күп хезмәтләр биргән. Менә шуның бер мисалы Суфиян абый, ул соңгы елларында башкортчада менә дигән романнар язган һәм башкорт әдәбиятына үзеннән зур өлеш керткән язучыларыбызның берсе. Шуңа күрә зур рәхмәт барыгызга да. Моннан балалар üzülмәс дип ышанам бу. Я являюсь внучкой Суфияна Поварисова. От себя лично и от всех родственников Суфияна Поварисова хочу выразить большую благодарность организаторам сегодняшнего мероприятия, посвященного открытию такого замечательного музея. Для меня это вдвойне значимо, что этот музей открылся именно в этой гимназии, потому что много лет назад именно сюда я привела двоих своих сыновей в 1 класс. Это, получается, правнуки Суфияна Поварисова. Они здесь учились и получали образование. Хочется выразить большую благодарность именно директору школы Насрединовой Асилу Римовне, заместителю директора по УВР Фазлыевой Лилии Валерьевне, заведующей кабинет музея творческой лаборатории Ислам Галеевой Чулпан Харисовне, а также творческой группе учителей родных языков. Мы очень рады, что имя Суфияна Поварисова останется в памяти в этом музее, именно в этой школе. Мен Әхсан Баяновның кіші туғаны болам. Біз опа белән менә семьяларыбыз белән бергә килдек. Кіші туғаны ничек инде? Әхсан Баянов белән безнең әтиебез бер туган. Ә без Әхсан абыйны матур әти дип йөрттек. Һәм безнең авылга, Ишкар авылына кайтуы, безнең өчен аннан да рәхәт моментлар юк иде сымак. Менә хәзер шушы уйларны уйлап торам да, ул шундый тыйна, гади, шундый илһамлы кеше иде. Ул Роберт абый әйтте, ул ялгыз иде дип. Ялгыз язучы. Шулайдыр да дип уйлыйм. Чөнки иртәнге ашны ашаганчы матур әти урманга менеп китә иде. Кырлардан урап кайта иде. Бу кунакка кайткан вакытларында ул һәр көнне илһамны ул әшмәненнән алгандыр дип уйлыйм. Илһамны ул шушы Ишкарның урманнарыннан, кырларыннан алгандыр дип уйлыйм. Ул шушы чаклы итәгатьле кеше иде. Безне кичкенәләрне бик яратып кайта иде ул. Һәм безнең Эльбрус абый белән Розалия апаны бик нык итеп яратып яшәде алар. Үзебезнең матур әни белән бик матур тормыш кичерделәр. Шуның өчен аның менә ниләре бүгенге көндә миңа матур әтиебез яңадан кайткан сымак булды. Шушы үзенең туган ягына, үзенең иҗади өлкәсенә, чөнки укучылар бүгенге көндә аның тормышы, язмышы, әсәрләре белән яңадан яңа илһам алырлар дип уйлыйм. Шуның өчен инде үземнең коллегаларыма, шушы гимназия мәктәп укытучыларына олы рәхмәтемне белдерәм. Безнең туганыбызны, безнең нәселебезнең йөзек башын шушындый зурлап, тагын да олы мәртәбәләргә күтәргән өчен зур итеп рәхмәт сезгә. Киләчәктә дә халкыбызның бөек улларына багышланган кабинет музейдан балалар да, өлкәннәр дә өзелмәс. Алар якташ язучыларыбызны тагы да өйрәнерләр, белерләр, тикшерерләр. Музейның шикләре тагы да артыр дип ышанабыз. Чөнки Илеш җиреннән чыккан, иҗат иткән язучылар, җырчылар, олы шәхесләребез бик күп әле. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.